Аны күп кенә шагыйрьләр үзенең остазы дип таный. Бу көннәрдә татар халкы сөекле улы яраткан шагыйре Сибгат Хәкимнең 110 еллыгын билгеләп үтә. Шул уңайдан аның туган ягы Әтнә районында шагыйрьгә багышланган чаралар узды. Татарстанның халык шагыйре, публицист, җәмәгать эшлеклесе Сибгат Хәким туып үскән Күлле Киме авылында музее ачылды. Район үзәгендә иҗат кичәсен үткәрделәр. Шагыйрьнең иҗатында төп темаларның берсе булган шигырьләрендә тирән һәм киң чагылыш тапкан туган якларында Эльвира Хөснетдинова да булып кайтты. Чит илләрдә бик күп йөрдем. Үземнең илне сагынып кайтам һәр вакытта. Менә үзеңнең ягың, үзеңнең туган илең итүрендә үскән шул каеннар, миләшләр бар шунда кадерләр. Күңелемә минем туганга бигрәк тә якын шул син. Сусау, минем танышы янкеләр, башка берни дә кирәкми Фазыл чишмәсе. Аның иҗатында Күлле Киме авылының янкеләре, таллары, чишмәләре. Ул шушында үскән. Аннан соң да бирегә гел кайтып йөргән. Кыш көне дә кайталар язучылар белән җәйкән инде үзе кайтадыр, ул кайтып шул бирок мөмкин торып китәдер, ул иртә белән торгашта физиотерапия ясыйдыр, иртә белән һәр көн сайын. Моннан чыгып китәдер, ул басу бар буйлап, авыл буйлап шулай итеп, шул кайбер көнне кичкә генә әйләнеп кайта торган ел. Тыкрыкка кергәндә һәр тал кул бирде, дәште танып. Барысы да синдә дәвалый, барысы да синдә табиб. Шулай дип яза Сибгат Хәким үзенең туган авылы Күлле Кимедәге үзе уйнап үскән урам турында. Хәзер бу урам Сибгат Хәким исемен йөртә, һәм биредә аның йорты да бар. Әлеге өйне Сибгат Хәким үз куллары белән төзегән. Бу йорт Сибгат Хәким Бөек Ватан сугышыннан исән-сау әйләнеп кайтканнан соң салына. Шагыйрь үзе дә киләчәктә аның музей булачагына өметләнгән. Мин аны республика җитәкчелеге каршында күтәрдем. Әлбәттә, музей йорты булса Сибгат Хәкимнең истәвенә шушы мәктәп музееннан кала. Бу инде тагын да Сибгат Хәкимнең иҗатын күтәрү булыр иде. Чөнки ул аңа лаек. Күптән түгел генә Татарстан китапханасында тамамлы тәрәзәләр дигән аның китабы чыкты. Һәм менә шуны әз генә күз итеп чыксаң да искә төшереп, Сибгат Хәкимнең нинди зур колоритлы шагыйрь икәнен аңлыйсың. Сибгат Хәким тыйнак, сабыр, тыныч холыклы була, ләкин көчле рухлы. Аның сүзләренә кулак салганнар. Шагыйрь турында хатирәләрне барлау өчен мөмкинлек тә туды. Күлле Киме мәктәбендә аның яңартылган музее ачылды. Моңарчы ул белем йортының бер бүлмәсендә генә урнашкан була. 40 ел элек аның ачылышында Сибгат Хәким үзе дә катнашкан, экспонатлар белән ярдәм иткән. Быел музейга капиталь ремонт ясыйлар һәм иркен залларга күчерәләр. Сибгат абыйның үзенең өенә бик экспонатлар, Аккош күлендәге дачасыннан да экспонатлар кайтты. Монда искиткеч күп экспонат, 3000 ярымнан артык экспонат булган безнең музеебездә бүгенге көндә. Әллә суы, әллә һавасы шундый, бер авылда күпме шәхес туып үскән. Музейның икенче залында шагыйрь Алена Шагыйрьҗан һәм Татарстан Республикасы президенты аппараты җитәкчесе Әсгать Сәфәровка урын бирелгән. Биредә аларның фотосурәтләре, шәхси әйберләре куелган. Шаккаткыч. Бер Күлле Кимедә ике халык шагыйре, ике Тукай бүләге иясе туып үскән. Алена Шагыйрьҗанның иҗаты бүгенге көндә тупланып, аның сеңлесе тарафыннан җыелып, тупланып, китап итеп, томлыклар итеп, Татарстан китап нәшриятында нәшр ителә башлады. Аллаһы бирсән, ана аның быел инде 2 томы дөнья күрде, киләсе елга тагы бер томы, фатаның 5 томы дөнья күргә тиеш. Сатканнар. Шуңмы тигез гомер. Ышанам миңа мин хымат. Әтнә районы үзенең шәхесләре белән горурлана. Сибгат Хәкимнең 110 еллыгы уңаеннан быел Сибгат чишмәсе дигән шигырь бәйгесе дә уздырганнар. Анда 100дән артык кеше катнашкан. Быел инде мин бер цилиндрлар эзлим дигән әни турындагы шигырен ятлап, мин көтмәдем шуның кадәр мин аны оста башкарырмын дип, һәм ул миңа шуның кадәр зур нәтиҗә бирде. Бу бәйге безнең әлегә район күләмендә генә, икенче елларга инде biz аны, Алла бирсә, республика күләмендә үткәрергә җыенабыз. Һәм безнең төп максатыбыз Сибгат Хәкимнең Сибгат Хәкимнең шигырьләрен һәм аның иҗатын яктырту, пропагандалау, шулай ук татар телендә үстерү.
Казан арты Әхмәт төбәге, ул инде элек-электән шундый татарның бөтен мәгърифәтен, мәдәниятенең алтын бишеге булып торган. Һәм без дә менә бүгенге буын иҗат кешеләрдә нәкъ менә шушы дымны үзебезнең иҗатыбызда кулланып, менә шушы җирлекнең шифасын, дәвасын тыеп иҗат итәбез. Нинди генә бийек шагыйрь булса да, нинди генә зур урыннарда, кайда гына эшләсә дә, кая гына барса да, ләкин Сибгат абый өчен, Сибгат ага өчен иң якын җир ул инде үзенең туган ягы, Күрлекиме булды. Бу көнне Әтнә районының үзәге Олы Әтнә авылында Сибгат Хәкимгә багышланган әдәби музыкаль чара да узды. Аның шигырьләре күп телләргә тәрҗемә ителгән. Үзе исән чагында Казан һәм Мәскәү нәшриятларында татар телендә һәм рус теленә тәрҗемәдә 6 дистәгә якын китабы басылып чыга. Вафаты елында аның әдәби мирасыннан үзе сайлап әзерләп калдырган 2 томлык әсәрләр җыелмасы нәшр ителә. Сибгат Хәким шигырьләре тиз арада көйгә салынган. Аларны халык җырлары дип тә уйлаганнар. Уйчан карашлы, төпле фикерле Сибгат Хәкимнең иҗатын югары бәялиләр. Дәүләт премияләре иясе ул. Шулай да аның иң кадерлесе халык мәхәббәте була. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Әтнә районы, Татарстан Республикасы.